Тәртипсізлік арасында ғадины табығыз, ызғыш арасында бірдемлікні табығыз, қиынлықлар арасында мүмкінлік табығыз, дейді Нобель премиясы лауреаты физик Альберт Эйнштейн. Исәнмесез, сезнең белән білім дөньясы. Бүген без нәкъ мөмкинлекләр һәм кыйынлыклар турында сөйләшербез. Тапшырыбызның алдағы минутларында. Үзгәрешләр булырмы? Ни өчен Россиядә белем бирү сыйфаты буенча Европа күрсәткечләреннән баш тартырга телиләр? Гаилә тарихын балалар бакчасыннан ук белү, моңа балаларны Татарстанның кайсы районында өйрәтәләр? Королевага шәйгә Англия патша бикәсе нинди фильмда төшкән? Татарстан білім беру сыйфаты рейтингында көпчелек позициялар буенча нәтиҗәләрен яхшыртты. Бу хакта республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгында узган видео элемтә буенча білім беру сыйфатын бәяләү федераль институты директоры Сергей Станченко белдерде. Спикер аныклап узганча, экспертлар бердәм рейтингтан һәм төбәкләрне бер-берсе белән чагыштырганда бердәм стандарттан баш тартты. Татарстан министры Илсур Һадиуллин билгеләп үткәнчә, республикада эшлисе эшләр күп, әмма тулаем алганда күрсәткечләр канәгатьләндерә. Кайбер позицияләр буенча Татарстан хәтта иң яхшы 10 төбәк исемлегенә керде. Сүз уңаенда Россиядә халыкара тикшеренү урынына белем бирү сыйфатын бәяләүнең яңа системасын эшләргә телиләр. Аны киңәйтергә тиешләр, чөнки мәгариф системасы укытуда, тәрбияләүдә. Татарстанда нинди юнәлешләрне аеруча хупладылар? Эльвира Җамалетдинова ишетеп белешеп кайтты. Вот смотрите, мы читаем использование компьютеров. И использование компьютеров в школе вполне может быть на очень или там на высочайшем уровне. Білім беруның сыйфатын бәяләү федераль институты белән киңәшмә мондый форматта беренче тапкыр уздырыла. Мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин билгеләп үткәнчә, Мәгариф һәм фән министрлыгы киңәшмәсе үз нәтиҗәләре белән соклану өчен түгел, проблемаларны бетерү өчен үткәрелә. Киңәшмәдә 2019 һәм 2021 еллар күрсәткечләрен чагыштырдылар. 2020 елгы пандемия нәтиҗәләре чагыштырырлык түгел, чөнки барлык мәктәпләр дә дистанцион укуга күчкән иде. Бу юлы мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек итү буенча федераль хезмәт барлык төбәкләр өчендә интеграль күзәтчелек һәм гомуми рейтингтан баш тартты. Хәзер аерым 12 параметр буенча гына күрсәткечләр бар. Кызык очрашу. Бу безгә кирәк, чөнки үзебезнең нәтиҗәләрне үзебез генә сезнең белән бергә монда карап, аңа әгәр дә куанып утырсак, без яхшылар, без бөтенебез дә яшел зонада дип. Иртәгә бит яшел зонадан чыгып калырга мөмкин. Шуңа күрә зонасы аның яшел булсын, күрсәткечләр үссен. Иң мөһиме балаларга да, әти-әниләргә дә, укытучыларга да, мәктәп җитәкчеләренә дә үзең куйган хезмәтнең нәтиҗәлелеген тоеп, сизеп, шуңа сөенеп яшәргә насыйп булсын. Экранның икенче ахырында белем бирү сыйфатын бәяләү федераль институты директоры Сергей Стаченко чыгыш ясады. Ул Татарстан ни өчен мәгариф өлкәсендә компьютер куллану буенча 44нче урында булуын сөйләде. Рейтингтагы түбән дәрәҗәгә информатика буенча имтихан тапшырган укучылар өлеше йогынты ясады. Алар аз иде, чөнки 2021 елда чыгарылыш имтиханнары 2 мәҗбүри фән, рус һәм математика буенча гына үткәрелде. Стаченко сүзләренчә, мондый бәяләү Татарстанга хаталар өстендә эшләү һәм хәлне яхшырту өчен билгеле бер чаралар күрү мөмкинлеген бирәчәк. Любая оценка, особенно в любой профессиональной области, Теләсә нинди бәяләү, теләсә нинди профессиональ өлкәдә ни өчен башкарыла, бу төрле хәлләрне анализлау һәм яхшы карарлар кабул итү өчен эшләнә. Сергей Стаченко уңай моментларны да билгеләп үтте. Мәгариф өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең мәктәп белеме сыйфаты рейтингында Татарстан нәтиҗәләрне яхшыртты. Мәгариф тигезлеге позициясында яхшы динамика күзәтелә. Бу күрсәткеч барлык мәктәпләрне бер тигез дәрәҗәдә үстерүгә игътибар белән бәйле. Сыйфатны бәяләү федераль институты директоры билгеләп үткәнчә, шартлар шул исәптән кадрлар составы һәр мәктәптә индивидуальләшү мөмкинлеге булса, күрсәткеч югарырак булачак. Понимаете, есть вот позиция, например, по образовательному равенству. Мне кажется, хороший
Аңлыйсыздар, менә позиция бар. Мәсәлән, мәгариф тигезлеге буенча миңа калса яхшы нәтиҗәләр ясалган, әмма идеалда барлык мәктәпләрдә бер төрле булырга тиеш. Бу исә белем бирү сыйфатына гына түгел, бу тема социаль өлкәдә дә, сәясәткә дә кагыла. Бу яхшы мәктәпнең үтемлелеге күрсәткече. 2020 елда Мәгариф һәм фән министрлыгы һәм муниципалитетлар тарафыннан мәктәпләрнең белем бирү инфраструктурасын камилләштерү буенча җитди эш башкарылды. Татарстан ЕГЭ иң яхшы оештырган төбәкләр исемлегенә кертелде. Калган критерийлар буенча Татарстан уртача күрсәткечләр булган төбәкләр арасында. Һәр рейтинг ул эшне бәяләү генә түгел, үсеш юнәлешләрен билгеләүдә. Әлегә рейтингны нәкъ менә шундый хәлдә карарга кирәк. Олар 7 буын балаларын да белә, әти-әниләре тырышлыгы белән шәҗәрәләр дә төзи, табигатьне дә чиста тотарга кирәклеген кечкенәдән аңлап үсә. Сүзебез Балтач районы Иске Салавыч авылы балалар бакчасына йөрүчеләр турында. Быел әлеге оешма республиканың иң яхшы билингваль балалар бакчасы буларак та таналды. Грант акчасына хәзер интерактив такталар, яңа җайланмалар алып кайтырга ниятлиләр. Малай һәм кызлар безне тагын нинди истәлекләре белән сөендерде. Балтач районыннан Руслан Хөснетдиновның репортажы. Иске Салавыч балалар бакчасы кунакларны һәрчак менән шулай елмаеп каршыла. Бирегә 76 сабый йөри. Малай һәм кызлар балалар бакчасы туган яклары турында күп мәгълүмат белә. Жер шарында барлык балалары дуслык күпрендә очрашты. Төрле максатлар бар. Балкып торсын дуслык кояшы. Карап китегез әле татар пишмагын. Берничә ел элек бакчага йөрүче малай һәм кызлар үзләренең 7 буын шәҗәрәсен төзи башлый. Әлеге эшне башкарырга тәрбиячеләре ярдәм иткән. Беләләр, үзләренең бабалары, әбиләре белән бик горурланалар. Хәтта кайсы койда эшли, койда хезмәт иткән аларын да сөйлиләр. Бик горурланалар үз гаиләләре белән. Милләте, уеннары белән дә безне алып килеп таныштыралар. Һәм инде ризыклары белән дә, рецептлары белән безне бүлешәләр. Кайберсен Германиядан таптылар бабаларын. Һәм инде алар белән аралашып яши башладылар. Безгә дә алар белән аралашырга туры килде. Һәм андагы тормыш белән бездә кызыксынып киттек. Алар монда кайтып шулай дус тату яши дә башладылар инде шулай табышканнан соң. Шәҗәрәләр төзү белән бергә балаларның табигатьне яратырга һәм сакларга кирәклеген дә өйрәтәләр. Экологик яктан белемлекләрен үстерү максатыннан чыгып, әти-әниләр белән берлектә Яшел байрак төркеме оештырдык. Бу Яшел байрак төркемендә катнашучылар, әти-әниләр, балалар һәм безнең бакча коллективында эшләүче тәрбиячеләр, хезмәткәрләр, алар бергәләп безнең авыл территориясын чистарталар, агачлар утырталар, чәчәкләр утырталар. Һәм кыш айларында урманнарга барып, кыргый хайваннарны ашатуларны оештырабыз, ялларны бергәләп, күңелле иттереп ял итәргә тырышабыз. Быел Иске Салавыч балалар бакчасы иң яхшы билингваль учреждение дип табыла. Без бу грант акчасының бакчабызның материал ягын туландыруга тотачакбыз. Интерактив оборудование, балаларга костюмнар, тәрбиячеләргә костюмнар тотылачак. Салавыч балалар бакчасы моннан 34 ел элек төзелә. 2017 елда биредә капиталь ремонт ясыйлар һәм биредә барысы да заманча. Грант акчасы материаль базаны тагын да яхшыртырга ярдәм итәчәк. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң гадәти булмаган яңалыклар кызыклы тәнәфестә. Сәлам дуслар, сез кызыклы тәнәфес сәхифәсен карыйсыз һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында нәкъ менә алдагы минутларда Бөекбритания королевасы Елизавета II кунакка кемне чакырган дип уйлыйсыз? Танылган Аю Паттингтон белән алар бергәләп чәй эчкәннәр. Әлеге әкият герое исә буш кул белән килмәгән. Ул эшләпәсен салып, аннан сэндвич белән мармелад чыгара. Елизавета II дә шулай үзенең сумкасын ача, анда шулай тәмтемнәр булганын күрсәтә. Шунысы кызык, әлеге алар чәй эчкән арада, урамда исә Елизавета II-нең 96 яшьлек туган көне уңаеннан шактый халык җыелган. Бу бик матур һәм күңелгә якын язма килеп чыккан. Сез дә карап китегез әле. Happy Jubilee, man. And thank you for everything. That's very kind.
Июнь ул Александр Пушкинның да туган көне. Быел легендар шагыйрьнең тууына 223 ел. Шул уңайдан Казанда да төрле чаралар узды. Александр Сергеевичның һәйкәленә Рөстәм Миңнеханов һәм төрле сәнгать әһелләре чәчәкләр салды. Башкалада Пушкин Фест кысаларында Рус сәнгать фестивале гөрләде. Кырымда шетел сүзләрен рус теленә алыштыра башлаганнар. Моның өчен җирле җитәкчеләр махсус сүзлек булдырганнар. Дайвинг, кофе брейк, хайп, чиллаут кебек сүзләрне башкаларга алыштырырга тәкъдим итәләр. Сүзлеккә күз төшерсәң, чыннан да шетел сүзләре шактый күп җыела икән. Миңа калса, бу бик дөрес юнәлеш. Телне сындырганчы, яхшы һәм үзебезнең кулакка ятышлы сүзләр куллануың күпкә яхшырак бит. Один фитиль такое сморозил, подкатывается к шкету, дай, говорит, велик погонять, сел и почесал. А тут училка, он давай выпендриваться, варежку-то разинул, да как дерябнется, сам с фингалом. Училка чуть не с катушек, а велик гикнулся. Поржачка, клево, да? А лошадь? Какая лошадь? Менталь үзенчәлекләре булган балалар өчен уңай шартлар. Мондай авырту балалар өчен башкаланың һәр районында махсус фатирлар булырга тиешлеләр мэрияда. Биредә сәламәтлекнең менталь үзенчәлекләре булган балалар өчен гади күнекмәләргә өйрәтәләр. Җыештырырга, тегәргә, әзерләргә, чәчәкләр карарга. Мондай тренировкалар аларга киләчәктә көнкүрештә мөстәкыйльлек булмаса инде үзләрен иркен тотырга ярдәм итәргә тиеш дип җавап бирә белгечләр. Детские сады и ресурсные группы именно с применением прикладного анализа поведения, кураторства, супервизии ведения их. Дальше ресурсный класс в школе. Причем в этом году мы стали принимать детей, ресурсно осталось только не 8.1 и 8.2, как это было ранее показание. Мы стали принимать детей 8.3. И этот проект я разрабатывала 2 года. Ездила по регионам, перенимала различный опыт. И Питер рядом, и Краснодар, открытая среда. И важно был момент, чтобы в нашем городе была какая-то своя, во-первых, изюминка, чтобы мы могли чем-то отличаться, и чтобы это было так вот единственное только у нас. Кубик Рубикны сез күп вакыт эчендә җыя аласыз. Һәм 19 яшьлек Әнкел Альварадо барысының да борынына чиртте. Ул 4 минут ярым эчендә 3 кубикны җыйды. Әле ул гына да түгел, аларны мотор иттереп чыйып та күрсәтә. Бу атнада менә шушындай яңалыклар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез дә безнең программа аккаунтларына, шулай ук республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы аккаунтына кушылыгыз. Анда бик күп файдалы мәгълүмат. Безнең барлык хыяллар да тормышка ашырыла ала. Бары тик гайрәтле булсаң, дип раслый рәссам, мультипликатор Уолт Дисней. Хыялланыгыз, сау булыгыз.